Хайырлы кеш, Интер каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Эш каникуллар вакытында да тукталмый. Biz bu әлеге токмашының аларга ни кадәрле кирәк икәнен, кыйммәтен бик яхшы аңлыйбыз. Беренче гимназия укытучылары солдатлар өчен токмаш кисәләр. Ватанпәрвәрлек хисләрен балалар бакчасыннан яшь волонтерлар махсус операция зонасында булган хәрбиләргә ярдәм итәләр. Татарстан командасына җиңү телик, Түбән Камалар Обилимпикс милли чемпионаты финалында катнаша. Дәрәҗәле исем. Администрациядан шалтыратып безгә әйттеләр, котладылар. Россия президенты указы белән гамәлгә куелган ата-ана даны орден медале белән Түбән Кама гаиләсе бүләкләнә. Якташыбызга уңышлар телик. Түбән Кама укучысы «Голос дети» проектының чираттагы этабына әзерләнә. Коры душ ясыйлар, маскировка шелтәрләре һәм исән калу беләзекләре үрәләр. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы хәрбиләргә төрле яклап ярдәм күрсәтә. Эш каникуллар вакытында да тукталмый. Укытучылар солдатлар өчен токмаш кисәләр. Туган як күңел җылысын салып эшләнгән күчтәнешләребез егетләргә көч-куат өстәсен дигән теләктә алар. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия укытучылары пешекчеләр ролендә. Алъяпкыч кигәннәр, башларына яулык бәйләгәннәр. Алар хәрбиләр өчен токмаш әзерлиләр. Һәрберсенең үз бурычы. Берсе камыр җәя, икенчесе кисә, өченчесе киптерә. Biz каникул булуына карамастан укытучылар белән берлектә бердәм булып, безнең солдатларыбызга дип токмаш җыярга булдык. Biz bu әлеге токмашның аларга ни кадәрле кирәк икәнен, кыйммәтен бик яхшы аңлыйбыз. Чөнки безнең укучылар арасында да 6 баланың әтисе хәзерге вакытта СВОда. Шуңа күрә без бердәм укытучылар, укучылар, әти-әниләр белән берлектә бу зур изге эшне эшләргә булдык. Әзер токмашны игелекле йөрәкләр төркеменә тапшыралар. Волонтерлар исә күчтәнәчне алгы сафка озата. Бу чираттагы партия. Егетләребез шушы ризык аша туган як җылысын тыйсыннар дигән теләктә оста бикәләр. Муса Җәлил исемендәге беренче гимназия коллективы ил сакчыларына даими рәвештә булыша. Гуманитар ярдәм җыялар, коры душ һәм исән калу беләзекләре ясыйлар. Яңа һөнәрләре дә барлыкка килгән. Маскировка шелтәрләре үрәләр. Үз технологияләре буенча бу эштә укытучылар гына түгел, балалар һәм аларның әти-әниләре дә катнаша. Альбина Вәлиева, Гөлназ Җаббарова, Максим Липин, Интер яңалыклары. Кечкенәдән ватанга ярдәм итәргә өйрәнеп үсәләр. Сүз Түбән Каманың иң яшь волонтерлары мәктәпкәчә яшьтәге балалар турында бара. Ата-аналар белән бергә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр махсус операция зонасында булган хәрбиләргә ярдәм итәләр. Алар игелекле йөрәкләр волонтерлары белән хезмәттәшлек итәләр. Җиңүгә шәһәр укучылары да аз өлеш кертми. Мәсәлән, Вектор лицее хәйрия акциясе оештырган. Көзге ярминкә вакытында тәм-томнар яки үз куллары белән ясалган эшләнмәләр сатып, ил сакчыларына 50 мең сум акча җыйганнар. Моннан тыш Түбән Кама яшьләре исән калу беләзекләре үрәләр, окоп шәмнәре һәм коры душ ясыйлар. Солдатлар өчен иң кадерлесе ихлас күңелдән язылган хатлар һәм рәсемнәр. Бүген игелекле эшләргә 96-нчы балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә кушылды. Өлкәннәр белән бергә алар гуманитар ярдәм җыеп кына калмыйча рәсемнәр ясадылар, хатлар яздылар. Әйберләрне студентлар урамындагы 9-нчы йортта урнашкан йөрәк чакыру буенча гуманитар ярдәм пунктына алып килделәр. 6 ноябрьгә кадәр анда махсус операция зонасында урнашкан балалар йортлары өчен кирәк-яраклар җыю бара. Волонтерлар спорт җиһазлары, уенчыклар, памперслар, шулай кием салым кабул итәләр. Әйберләрнең чиста булуы мөһим.
Республика һәм Түбән Камадан якларга киттеләр. Татарстан җыелма командасы физик мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен Обилимпикс милли чемпионаты финалында катнаша. Делегациядә 218 кеше, шуларның 37-се Түбән Камалылар. Конкурста катнашучыларны әзерләү нефть химиясе һәм нефть эшкәртү көллияте, политехник көллияте һәм техник иҗат һәм һөнәри юнәлеш бирү үзәгендә алып барылды. Финал 2 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Обилимпикс кысаларында беренче тапкыр СВО ветераннары өчен дә чемпионат үткәрелә. Силәр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077. Балалар тормышының иң зур бүләген Алмаз һәм Алия Хәмидуллинар әнә шулай ди. Түбән Камада яшәүче ишле, матур, күпләргә үрнәк гаиләне Россия президенты Владимир Путин указы белән гамәлгә куелган ата-ана даны ордены медале белән бүләкләделәр. Дәрәҗәле исем алган парның бәхет сыры нидә? Аларга нәрсә терәк һәм ярдәмче булган? Хәбәрчебез белешеп кайтты. Хәмидуллинар гаиләсенең яраткан ял итү урыны Тукай паркы. Алмаз белән Олия милли мөхиттә 4 бала үстерәләр. Иң кечкенәсенә 4 яшь булса, иң олысына 18. Кыз Казанда укый. Бүген өйгә кайтырга тиеш. Сәбәбе дә сөенечле. Әти-әнисен ил башлыгыннан дәрәҗәле исем алулар белән котлау. Администрациядан шалтыратып безгә әйттеләр, котладылар, торжественно котладылар. Сезгә Путин указ подписал, сезгә медаль бирергә чакырабыз дип. Бу безнең өчен бик сөенеч вакыйга булды. Көтмәгән идек. Дөресен әйткәндә көтмәгән идек, чөнки безнең кебек гаиләләр безнең шәһәребездә бик күп. Алмаз белән Олия 19 ел бергә гомер итәләр. Гаиләнең үз традицияләре бар. Коръән ашу үткәрү, авылга кайту, республика һәм шәһәр күләм конкурсларында катнашу. Барысында хезмәт сөйшәнлек берләштерә. Әти-әнисе шулай өйрәткән. Балаларыбызга үрнәк булырга тырышабыз. Төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Шәһәр күләм ярмаркалар оештырырга булышабыз. Бергә барып, бергә бәлки балаларга мастер-класслар күрсәтәбез. Үзләре генә бездән башкалаган барып, булышып йөриләр. Мин идә яратмый утырга. Мин яратам яңа информация получать һәм төрле кешеләр алышырга. Ата-ана даны орден медале 4 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләргә бирелә. Шул ук вакытта алар физик, рухи һәм әхлакый яктан да башкаларга үрнәк булырга тиеш. Хәмидуллинар бу таләпләрнең барысына да җавап бирә. Россия күләмендә безне хөрмәтләгәннәр икән, алга таба да матур итеп яшәргә кирәк ди Алмаз белән Олия. Альбина Валиева, Гөлназ Жаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Түбән Кама укучысы «Голос дети» проектының чираттагы этабын әзерләнә. Шушы көннәрдә 14 яшьлек Арина Кияшка Мәскәүдән кайтты. Ул федераль каналда уза торган телевизион шоуда катнаша. Кыз үзенең остазы итеп опера җырчысы Аида Гарифуллинаны сайлый. Гәрчә сукыр тыңлаулар вакытында аңа Дима Билан да бурыла. Якташына барга күңеле кушкан. «Голос дети» проектының 12-нче сезоны шушы көннәрдә старт алды. Бу юлы жюри әгъзалары Дима Билан, Наталья Подольская һәм Владимир Пресняков, шулай ук Аида Гарифуллина. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Матур һәм хәерле кичләр сезгә.